TV. Тәулепнең хәерле сәгатендә. Сәлам дуслар. Октябрь айына да аяк бастык, көзнең кыл уртасына да якынлашабыз. Хәзер башлана инде. Урамдан ныграк суыта, ачы җилләр исә башлый, борыннар мышкылдый, салкын тия, ОРВИ, грипп. Стоп! Без андый пессимистик рухка бирелмик, салкынга бирешмик. Музыкаль кайма хит парадан башлыйк һәм җырчы иптәшләребезнең иммунитетларын ничек ныгытулары хакында сөйләшеп алыйк. Кайсы артистка гомумән салкын тими, кем музыка белән дәвалана, кем үз ритуалын булдырып, карлыган чәен эчә икән. Бу атнаның 15 иң популяр җырын билгеләп, бу һәм башка сорауларга бергәләп ачыклык кертәрбез. Музыкаль кайма хит парадының иммунологы мин Булат Бәйрәмов булырмын. Киттек! Музыкаль каймакның 15-нче урынында иммунитетны ныгытуда иң шәп әйбер ул саф һава диюче Лилия Муллагалиева. Улы Данилга ияреп, ул көн аралаш йөгерергә чыга икән. Афәрин, ике куян кыйрыгын бер юлы тота. Сәламәтлегендә ныгыта, улын да контрольдә тота. Sağışlanma gönür uza deyip Sen koyğırma yaşılık ütkeniga Ütkeni kübük oldu yılağına Uzdu deyip ortlık tütkeniga Ütkeni kübük oldu yılağına Uzdu deyip ortlık tütkeniga Bugününe şükür etip yaşa Balaların senin yanında Onlar senin nesil devamcısı Yaşav derdi üstü canına Yazlar öter, ondan şeyler jiter Gönürünün de bulasın kızları Kalbime de işitirge yasın Hep gemen digen sözlerini Her kime gede işitirge yasın Hep kemen gede
Илмира Нагыймованың Алтын балдаклар җыры бераз югалып торганнан соң музыкаль каймакка кире әйләнеп кайтты. Бу бик күркәм күренеш. Шуңа 14нче урын Нагыймованыкы. Ә салкын тиюләр белән көрәшүгә килсәк, Илмира өчен бу файдасыз икән. Чөнки яз, көз җиттеме, ул стабиль рәвештә 1-2 атна авырып ала. Ә кыш җиткәч, аннары бер дә авырмый икән. Алтын балдак саф хисләрне бәхеткә илткән сукмак. Алтын балдак саф хисләрне бәхеткә илткән сукмак. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Алтын балдак түгәрәк, ошыда шигедә юк. Сиңа булган хисләремдә җаныкаем шундый юк. Сиңа булган хисләремдә җаныкаем шундый юк. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Балдак шагылама, күзләреннән нур тама. Алла бирсә иң бәхетле булырбыз бу дөньяда. Алла бирсә иң бәхетле булырбыз бу дөньяда. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Унөченче урында ташлама дигән җыры белән Динара Рәхимова. Динара өчен барлык авырулардан да шәп дава ул йокы икән. Йокым туйса мин бер кайчан да авырмыйм. Шуңа гел ял итеп йокымны туйдырырга тырышам ди ул. Бу ялкаулык билгесе түгел иптәшләр. Бу Динараның сәламәтлеген ныгыту методы. Ташлама син мине, ташлама матурым, йөрәгем ирегер талпыныр. Кояшның яктысы җылытмас, җылытмас, яралы йөрәгем ялганмас. Ташлама син мине, ташлама, йөрәгем әрнетеп тысалма. Күземнән яумасын яңгырлар, булмасын күмердән улы чаклар.
Ağır bulur minem canıma canıma Gerek değil mine taşlarga Biz ikimiz var kelgen ikimiz Yüreksin yürekme talpınma Taşlama silmine taşlama Yüreğim erinetip de salma Gözümden yağmasın yangırlar Bulmasın kömürden uşaklar Taşlama silmine taşlama Yüreğim erinetip de salma Gözümden yağmasın yangırlar Bulmasın kömürden uşaklar Музыкаль коймакта «Син карлыгач, мин бит сандугач» дип җырлаучы Рузилә Булатова аш бүлмәсенә кергәч, мөгаен, мин Рузилә, син лимон дип җырлыйдыр. Чөнки җырчы кызыбыз лимонны бик ярата икән. Атнасына ул 8-9 лимон ашарга мөмкин ди. Менә шулай цитрус җимешен яратканга сәламәтлеге нык, С витамины җитәрлек. Барын эзли күктә карлыгач Ярыны көтүп сайрый сандугач Зәңгәр күкләр сөйләрендә Мине бәхетле янында сине булгач Сине карлыгач мине бит сандугач Сайрашабыз көндә тан тугач Карлыгачым, сандугачым диеп Матур яшик гомер бер булгач Без табышкан алысу таңнарда Без кавышкан ярсу язларда Карлыгачым, сандугачым диеп Төрнеп яшик әле назларга Син карлыгач, мин бит сандугач Сайрашабыз көндә тан тугач Карлыгачым, сандугачым диеп Матур яшик гомер бер булгач Хөрмәтле музыкаль коймак хит-парадын күзәтүчеләр, хәзер кулыгызга каләм кагаз алыгыз да Ризат һәм Зинира Рамазановлардан иммунитетны ныгыта торган рецепт язып алыгыз. Көн сайын 1 стакан суга 1 бал кашыгы бал булгатып, аш карынга эчәргә кирәк икән. Кемдә шулай эшләсәгез, эштә саклагыч элпә барлыкка килә ди Рамазановлар. Язган икән сагышларга уралырга Әлдә сагынып чыгам синең юлларыңа Китсәң дә син гаепләргә хакларым юк Рәхмәт кенә әйтеп калам булганыңа Син икән ул гомеремә сөяр кешем Син икән уяндырышым, көдерүшем Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә Син икән ул берәү генә Син икән ул гомеремә сөяр кешем Син икән уяндырышым, көдерүшем Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә Син икән ул берәү генә Югалмасын сагынулар әйдә калсын Килми әле сине бердә онытасым Әсәрләнеп әлдә шулай сагынудан Сине гомергә мине мәхрүм ит алмасын Син икән ул гомер
erkeşim Sen iken uyandırışım giydirişim Mumlar bulup uğram saldın yüreğime de Sen iken o berevgine Sen iken o ömrüme erkeşim Sen iken uyandırışım giydirişim Mumlar bulup uğram saldın yüreğime de Sen iken o berevgine Рамазановларның матур лирик жырларын тыңладык. Чиратта Әнвәр Нургалиев. Аннан да лирик музыкаль әсәр. Иптәш Нургалиев салкын тиюдән курыкмый да, аннан берничек тә сакланмый да икән. Шикләнеп профилактика өчен диеп үләнле шәйләр эчә башлыйм икән, шундук авырыйм мин ди. Шуңа кышытмаган башына тимер тарап эзләмәү яклы ул. Үтсәдә еллар тезелеп сафка, йөрәк һаманда сине ярата. Атларда йөрми, хәбәрең килми, ике арада тирән кар ята. Ике арада тирән кар ята. Йөрәк һаманда сине ярата. Ике арада тирән кар ята. Йөрәк һаманда сине ярата. Bilmim kim bilen ömür itasen Ükenesindir o bit min tugel Minde gül sine sağınam şolay İkinci yarım sina ting tugel İkinci yarım sina ting tugel Ükenesindir o bit min tugel İkinci yarım sina ting tugel Ükenesindir ul bitmin tugel Таныш моңнар, сез яраткан җырлар. Татар радиосының популяр хитлары инструменталь яңгырашта. Грандиоз шанлы концерт. Грандиоз шанлы концерт. 21 октябрь. Пирамида. 297-43-77. Генераль партнер Зенит-банк группасына кіріші Дивон кредит акционерлық банка. Татар радиосы тәқдим ите. Қараңғы күзге яқты түслер үстәп жибәрі. Музыкаль десант. Түслі дискотека. Айрат Сафин, диджей Радик, Шешке, Булат Нәжипов, Илдар Ахматов, Ирке, Ленар Яшин, Айгөл Рахимова, Ришат Фазли Ахматов, Альберт Нурминский, Алсу Азат Фазлыев, Ринат Рахматуллин, Эльмира Сулейманова, Ильсия Бәдретдинова, Фәрит Низамиев, Раяз Фасихов һәм башкалар. Төсле шоу. 26 октябрь, Эрмитаж. 297-43-77. Ирке! Яраткан җырчыгыз Иркәнең концертына рәхим итегез. Махсус кунак Хәмдүнә Тимергалиева концерт алып бара Рамил Шарапов. 15 октябрь, Уникс 297-43-77. Концертның генераль партнеры Бәрәкәтле Касымовлар сөт комбинаты. Азат Алсу Фазлыевлар нык чыныккан гаилә дип әйтсәм дә бердә ялгыш булмас. Әлеге гаилә суыклары җитү белән артык калын киенергә ашыкмый, тирләсәң киресенчә салкын тия диләр. Йоклаганда да форточкаларын ачык тоталар, балаларын да шулай чыныктыралар икән. Абылай гел сарымсак ашыйбыз, лимон, мультивитаминнар ишәбез диләр. Шулай итмәсәң, Фазлыевлар кебек тыгыз график белән эшләп булмыйдыр ул. Аларның җырлары бу атнада 9-нчы урында. Синең барлык эшләреңдә күңелгә ятып тора. Сиңа булган мәхәббәтем сәгатьләп артып тора. Яратамын, яратам сезгенә.
Min bir kunda tugul sıman Billahi sensiz mene Yaratamın, yaratamın Yaratam sizgine Min bir kunda tugul sıman Billahi sensiz mene Kışaklısın kilip ötıra Kille yarsıp übesin Sinden başka yardı minut Yaşayamın kuresin Yaratamın, yaratamın Yaratam sizgine Min bir kunda tugul sıman Billahi sensiz mene Yaratamın, yaratamın Yaratam sizgine Min bir kunda tugul sıman Billahi sensiz mene Senin yandağına balkıp yaşayalan gülkülüp Birge yokan mehabette Yaşıgalı gürgülüp Yaratamın, yaratamın Yaratam sizgine Min bir kunda tugul sıman Billahi sensiz mene Bulat Najipov bir ay элек salqın tüydірген болған. Әлі де юнлі рәтлі түрілі алмыша біраз мұшқылдап ері екен. Халал жіпеті де өзін қарай имбірлі, гүл-жемішлі шейлер ішірі, тек файдасы ғына әлләні сезілмейді. Адаш, сен бұлай салқынға берішмәлі. Алда көпмі концертлар, жырлысы жырларын да байтақ. Шуңа тіріл тезірек. Күңелімнен, yüreğimden Ağladır jırlarım Oturmalı sağışlarım Toratsınlar mılınarım Çıgar yanıma Yanlarıma basarım basarım aldıma Allarıma bas tabi Eyle күңелім kıllarını da Çıgar yanıma Yanlarıma basarım basarım aldıma Allarıma bas tabi Eyle күңелім kıllarını da Matur üter bu ömürler Dürüst bir yaşasın Hatalardan örnek alıp İzgilikler işlesin Çıgar yanıma Yanlarıma basarım basarım aldıma Allarıma bas tabi Eyle күңелім kıllarını da Çıgar yanıma Yanlarıma basarım basarım aldıma Allarıma bas tabi Eyle күңелім kıllarını da Кісесінде, сумкасында гіл эвкалипт ертуші Эльмира Сулейманова өзін бик сақлай. Ол бөлме температурасындағы суны да жылытмыша ішмейкен. Қорқам, ауырып кетсем жеңіл генә тіріліп болмайды. Хәтта аның белән бергә жырлаучы партнеры Рамилнең дә қойшақ салқын су ішкәненә борчылып, іші пышып, йөрәкләре жу итеп тора икән. Рамилгә нәрсә? Ул миңа салқын тимейді. Шулай итеп Сулейманова Галимҗанов дуэты бу атнада музыкаль каймакның 7нче урынында. Her gün mingə nazlar dəşə irdən Ürtəp mini gülüb yürü işitdən Üzü ürtü üzü mindən gülə Min bit seni şulay siyəm diyə İsken şaqda жылы nazlı jillər Sinalar silikən ilər Siyəm diyə sina isken jillər Siyəm diyə mində siyəm şülər İsken şaqda жылы nazlı jillər Sinalar silikən ilər Siyəm diyə sina isken jillər
шүлләр. Арыйсың миңа мин кызарам, каршы берни дәшмим мин оялам. Ышанам мин ниләр сөйләсәң дә, сөям диген әле сөймәсәң дә. Искән чакта җылы назлы җилләр, сиңалар сөйли икән ниләр. Сөям дия сиңа искән җилләр, сөям дия мин дә сөям җүләр. Таң атканда дип җырлаучы яшь җырчы кызыбыз Регина Тимербулатова салкыннан курыкмый. Мин бик сирәк авырыйм дип горурлана ул. Кышы 40 градус салкында да урамда рәхәтләнеп туңдырма ашый алам ди. Нәрсә дип әйтгәндә, шаккатмалы хәл һәм бары бер генә сүз. Афәрин. Таң атканда баланарга сөйләдем серләремне. Балын чәчәкләре аллый минем күңелләремне. Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә икән. Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә икән. Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Таң атканда офыкларга моңнар булып уралдым. Чишмәләрнең агышыны да яшьлектәге җырларым. Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә икән. Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә икән. Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Шулай салкын тидерүдән саклану чаралары турында сөйләшә, без популяр хит-парадының беренче бишлегенә дә килеп тукталдык. Биредә сквозняктан сакланып, бал белән сөтле чәй эчүче, гаймориттан интегүче Рафаэль әфәнде Латипов. Хәләл җифетенең сүзләренә караганда, Рафаэль үзенә саксыз карый, шуңа салкынга тиз бирешә. Тик тамашачысына ул һәр вакыт тугры, үзенең авырганын бер качанда сиздерми ди. Bir yılmayıp qaradın nige. Partayıp min gaşıkmın, gaşık yüzüne. Ömür ütse de, şallar tırse de, üzünü siyem, partlık jitse de. Ömür ütse de, şallar tırse de, üzünü siyem, partlık jitse de.
Узган атна белән чагыштырганда Мөнир Рахмаев бу юлы 2 баскыч югары күтәрелде. Аның җыры 4нче урында. Мөнир үз иммунитетын җәйдән үк ныгыта килә икән. Бакчада үскән яшелчәләрне, җиләк-җимешләрне бик күп итеп ашый. Шул җыелган туплаган витамин запасы аңа авырмый гына кыш чыгарга булыша ди. Бар да гади, шуңа ул әле дә яшь. Әйтерсеңлә күзгә карап, хушлаша кебек яшьлек, ә күңелдә булган дәртем 18дәге кебек. Ә мин әле яшь, утылмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Ә мин әле яшь, утылмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Шаулы дәртә яшьлегемне һич бәрәсем килми. Ияреп яшьлек картының күз яшьләрем тәгәри. Ияреп яшьлек картының күз яшьләрем тәгәри. Ә мин әле яшь, утылмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Ә мин әле яшь, утылмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Узып барган яшьлегемне ничек күп тотарга? Кычкыра мин яшьлегемә, кушам аңа туктарга. Кычкыра мин яшьлегемә, кушам аңа туктарга. Сөйләнә торгач, хит парадыбызның бронза баскычына да килеп тукталдык. Әлеге 3нче урынны яулаган җырчы үзенең һәм гаиләсенең иммунитетын бик тәмле һәм файдалы итеп ныгыта. Имбирле, лимонлы, сырганаклы чәйләр, мук җиләгеннән, нарат җиләгеннән морслар, гөл җимештән компотлар ясый. Бер дә иренеп тормый, чөнки ул Ләйсән Гимаева. Белдем дөньяда син барын һәм миңа гына насыйп ярым сине көттем. Бер генә карадың күземә, сихри караш сүзсез генә гашыйк иттең. Кайнар сөю учагында дөрләп яный гыркем синең белән бергә. Татлы сөю утрауында калыйк без мәңгегә, калыйк икәү генә. Киле киле яныма, киле яныма, калыйк без мәңгегә, калыйк икәү генә. Киле киле яныма, киле яныма, калыйк без мәңгегә, калыйк икәү генә, калыйк икәү генә. Карашың иркәли җанымны, сизәм тылсымлы назыңны сулышыңда. Минем йөрәк хәзер сине, син тик бердән бер өметем язмышымда. Кайнар сөю учагында дөрләп яный гыркем синең белән бергә. Татлы сөю утрауында калыйк без мәңгегә, калыйк икәү генә. Киле киле яныма, киле яныма, калыйк без мәңгегә, калыйк икәү генә. Киле яныма, киле яныма, калыйк
Дуслар, игътибар, 21 октябрь пирамида күңелачу үзәгендә республикабызның иң популяр татар радиосы үзенең 16 яшьлек туган көнен билгеләп үтәчәк. Сез яраткан җырчылар инструменталь ансамбльгә кушылып үзләренең иң яраткан матур җырларын башкарачак. Димәк, 21 октябрь пирамидада очрашабыз. Ә без музыкаль каймак хит парадын дәвам итеп, икенче баскычта булучы Айгөл Рахимованы тыңларбыз. Игътибар экранга. Музыкаль каймак хит парадында абсолют хит. Беренче урында Миннихановлар Салават һәм Гүзәлем. Әлеге пар салкын тиюдән ничек саклана дисезме? Алар беренчедән җылы киенү яклы, икенчедән көз көне диңгезгә барып, анда диңгез һавасын сулап кайту файдалы диләр. Һәм өченчедән аерби вакытында кеше күп җирләрдә йөрмибез диләр. Әйе, шулай инде, зал тулы сәхнәләрдән концерт кына бирәләр. Кеше күп җирдә йөрмиләр. Yemin tatıp birge yaşav gerek ut yanı. Ay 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 ay, ben birge birge şulay. Ay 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 ay, yaşarga yasın Hıday. Ay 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 ay, ben birge birge şulay. Ay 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 ay, yaşarga yasın Менә кызым минем килен булып төшкәндәй, килгән күлмәгем килешеп торып. Dur, neşe bededin şu korkutup? Neşe bildin? Менә шулай җәмәгать, бу атнаның 15 популяр җырын, иң җырчыларын билгеләдек. Җырчы иптәшләренең салкын тиюдән саклану ысулларын да белдек. Барлык серләре шишелде. Шуның белән шул минем миссия бүгенгә үтәлде. Сезнең белән эфирда мин Булат Бәйрәмов булдым. Авырмагыз, витаминнар ашагыз, матур җырлар тыңлагыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Очрашканга кадәр.